Аның ныгуы, аны кемнәр ныгытуы, кемнәр алып баруы, кайсы гасырларда һәм ничек итеп аның менә бүгенге хәлгә килүе, нинди газаплар күрүе турында бәян иткән зур академик хезмәт. Бик күп рус китапларыннан, үзебездә чыккан китаплардан казынып утырып, шуларны иләк аша үткәреп язылган китап. Ун елга якын вакыт язылды. Шуңа күрә менә ул китап сезнең кулда инде. Балтач кешеләре кулында, кемнәрдер читтән алып китәр. Мин сездән бик үтенеп сорыйм инде, бу китапны менә укып чыгуыгызны сезгә. Ул бик күп гыйбрәт бирә. Шуннан соң менә шул китапны укып чыккач, мин уйлыйм, сезнең күңелегездә тагын бер кат инану хисе, без юкка кайтмаганбыз икән монда дигән фикер туар дип уйлыйм. Бик үтенеп сорыйм, китапны менә Иң беренче анда безнең бирелде кыскача тарихи белешмә. Менә шушы шушы язманы укудан башларга кирәк китапны. Кем укыса да, хәзрәтләребезгә дә монда утырган һәм гади безнең динчеләребезгә дә. Чөнки бу язманы укымыйча тотынсагыз укырга, Сезнең күңелегездә укып чыккач бик күп сораулар туарга мөмкин. Әгәр дә шуны укып чыксагыз, шуннан соң керешсәгез инде укырга авыл мәчетләре турындагы язмаларны, ул вакытта инде сезнең күңелдә сораулар тумас яки бик аз булыр андый сораулар. Икенчесе, миңа, минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә монда утырган безнең имамнарыбызга. Бу китап безнең уртак хезмәт җимешебез. Әгәр дә сезнең ярдәмегез булмаса, бигрәк тә совет чорында газапланган кешеләребезнең язмышын без язып, яктыртып бетерә алмаган булыр идек. Сезнең һәрберегезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә.